Бисмилла, альхамдулилла, салату вассаламу аля расулилла. Телефоннарны сүндердегез инде. Ахирәт дәресләрен иншалла дәвам итәбез. Ә, без сезнең белән бераз гына сөйләшкән идек. Ә, үлем, әҗәл, үлем аның ә, турында уйлану ничек итеп кешенең тормышына тәэсир итә дидек. Шулай бит? Э, чөнки берничә сүз белән генә искә генә төшерәм, сезне алып керергә темага. Э, үлем ул шундый әйбер, беркемнең дә аны рәхәтләнеп, ләззәт алып искә аласы килми. Шулай бит инде? Ул инде һәрвакыт шулай булган. Үлем дигәч, кеше ул темадан киткән. Хәтта үлергә яткан кешегә дә э, Үлем турында сөйләмәгәннәр, шулай бит, ул яхшы да, чөнки, мәсәлән, кеше авырып яткан кешегә барып, син әгәр дә әйтсәң, менә скоро үлерсең инде син, наверное, дип, әйе, ул дөрес түгел. Шулай бит? Мәсәлән, Омар ибн Абдул-Азиз ул хәлифә була, аның янына шулай бер дусты килә авырып яткач, ул әйтә, нинди авыруың белән, нинди авырудан Иза чигәсең дигәч, ул әйтә инде. Ә, минем шундый бер танышым бар иде, ди, озак яши алмады, ди. Әйе, шуннан соң ул аны куып чыгара. Бар, бүтән килмә монда, ди. Ягъни, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әгәр дә кеше авырса, ла бәсә тахурун иншалла дип әйтә торган булган. Проблема юк, теге артык мәшәкатьләнмә, иншалла Аллаһ сиңа шифасын бирер дип инде. Яки шафак Аллаһ дип әйтәбез инде. Аллаһ шифа бирсен дибез. Шулай бит, скоро үләсең түгел. Хотя бөтенебез дә беләбез, кеше әҗәле җитә икән, авырса да, авырмаса да ул үлә. Шулай бит, авырса да, авырмаса да ул үлә, чөнки мәсәлән, бар кешеләр, мәсәлән, авырып яталар, ниндидер бер туганы килеп, аны карый, ул бик каты авырый, аның белән инде хушлашып бетәләр. Көннәрдән бер көнне ул торып чыга, ә тегене озатып йөргән кешеләр үлә. Була бит инде шулай да. Мәсәлән, безнең үзебезнең гаиләдә әтинең энесен бөтен кеше саубуллашты. Әле мин ничә 90 ничәнче елларны. Мине кайтардылар Ясин укырга. Бөтенесе карады, нитте, саубуллаштылар. Ул торып чыкты, ә безнең әти үлде, мәсәлән. Кырында шуны карап йөргән. Менә шуңа күрә ул инде кемгә күпме язган. Ләкин нәрсә генә әйтсәк тә, безнең табигатебез Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әл-мәүтүлләзи тафирруна минһу ди. Җомга сүрәсендә әйтә, үлем ди, сез аннан качасыз ди. Ягъни беркемнең дә әй сөйләмә әле, сөйләмә әле ди. Ләкин мөселман кешесе ул инде аек акыл белән карарга тиеш һәм ул белә. Язылган үлем ул килми калмый. Шулай бит инде. Язылган үлем килми калмый, язылмаган үлем ул нишләсәң дә килми. Шулай бит инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә әҗәлен билгеләгән һәм э, мөселман кешесе ул әлбәттә сәбәбен кылырга тиеш тормышны, яшәүнең, әмма ләкин ул белергә тиеш, э, Аллаһ билгеләгән вакыт килә, үлем фәрештәсенең нәрсә? Будильнигы шалтырый, Напоминаниесе, ул килә, беркемне дә ул калдырмый онытып. Шуңа күрә ул җанны ала. Ә хәдистә килә, әгәр дә бер кешенең әҗәле якыная икән, Аллаһ Тәгалә шушы әҗәл алдыннан нәрсә җибәрә? Һа? Әҗәл алдыннан, үлем, як, үлем вакыты якынайды, хәзер нәрсә кирәк? Сәбәп кирәк. Сәбәп җибәрә. Кемгәдер авыру килә. Э, кемдер юлга чыкты, теге яктан бер КАМАЗ чыгып китте аның өчен. Берәрсә эшләтеп булмый аны. Ул аныкы. Ул аның әҗәленең сәбәбе. Каядыр утырды самолетка, э, самолетның ниндидер, а, двигателеме, нәрсәседер, э, ул булды. Ягъни ул инде аның өчен куелган, аларны җыйган. Мәсәлән, Казанда да самолет Аны мисал китердек бугай, димме бер дәрестә. Ягъни Аллаһ Тәгалә инде Аллаһ җиңеллек бирсен, бик авыр югалту, чөнки хәтта тәннәрен дә тота алмау. Мин инде үзем шулар белән аралаштым инде, әле Түбән Камада эшләгәндә, Аллаһ ярдәм бирсен. Ләкин э, инде Аллаһ Тәгалә аларны җыйган бөтенесен. Бер нәрсә эшләп булмый. Зур кайгы, Аллаһ инде иман әһелләрен кичерсен, гафу итсен, җиңеллек бирсен. Әйе, ләкин инде шунда берсе әйткәч миңа, менә кызымны ди, Утырттым самолетка, ди, ләкин аны поездга утыртасы иде, ди. Мин аңа әйттем, ди, поезд белән бар дип, ди. Ләкин менә, ди, мине тыңламады, ди. Мин аны катырак әйтәсе иде, ди. Менә мин йомшак булдым дип, үзен ашый инде, ничә еллар. Мин әйтәм, абый, э, валлаһи, таллаһи, Аллаһ белән ант итәм, Рахман белән ант итәм, күпме әйтсәң дә, мең тапкыр ант итәм, әгәр дә аның кызыңның гомере беткән икән, Поездда тагын ул үлә иде. Әйе, исән калмый иде. Ни өчен? Чөнки аның ризыгы беткән. Ризыгы беткән, Аллаһ янына кайтырга вакыты җиткән. Шуңа күрә мөселман кешесе аңа аек акыл белән карый һәм нишли? Әзерләнергә тиеш. Һәм без сезнең белән хәтта аерым әйтеп киттек, санап, үлемне искә алу нинди кешегә файдалар китерә. Шулай бит инде? Әйе, мәсәлән, кеше бит шушы дөньяда, дөньяга мәңге килгән кебек кыланып, үзенең көннәрдән бер көнне үләсен оныта, күпме генә мал, мөлкәт, байлык җыеп, күпме генә масаеп, тәкәбберләнеп, кемнеңдер башына басып, кемнеңдер ризыгын алып, кемнеңдер талап, кемнедер урлап, кемнедер рәнҗетеп, үз өстенә аның рәнҗешен алып, ул дөньясын ничек кенә арттырса да, ул үзенең нәрсә, гомерен арттыра алмый. Шулай бит инде, арттыра алмый. Ул барыбер үлә һәм тегесен дә, бысын да шул ук бер чокырга салып куябыз инде. Әйе, шул ук бер кечкенә генә чокыр, әле ул кечкенә чокырны да бәләкәйләтәбез, аның без әле чокырына салмыйбыз, аның ләхетенә генә салабыз әле. Шулай бит? Һәм каплап куябыз инде, ул шунда кала. Менә шуңа күрә моны уйлау, хәтта, мәсәлән, иң беренче исламда юк иде зиратка йөрү. Каберстанга йөрү юк иде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм соңыннан нәрсә диде? Юк ди, мин сезне ди, мин сезгә зиратка барырга чакырам хәзер ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бит шәригать килә торды, ул бит үзе әйтә алмый. Мәсәлән, беренче хәмер хәләл иде, харам түгел иде. Аннан соң ул Аллаһу Тәгалә харам дип иңдергәннән соң гына кешеләргә нәрсә диде? Бу харам диде. Шулай бит инде. Ансыз ул әйтә алмый берничек тә. Шуның кебек Аллаһ Тәгаләдән хәбәр килде, ул әйтте, каберләрне зират итегез, чөнки зират итегез дигән сүз инде хәлен белегез, йөрегез, чөнки ул ахирәтне искә төшерә диде. Шуңа күрә зиратка йөрүнең дә төп максаты беренче чиратта агач утырту да түгел, әнә нишләтергә белмибез ул агачларны. Иске агачларны ни кран белән кереп булмый, җимерелеп бетә, теге күрше каберләренә ава, череп беткән. Әйе, без агач утыртырга йөрмибез. Әйе, аның максаты төп нәрсә? Әйе, җыештырабыз, чиста булсын, ни булсын, ләкин без барабыз анда иң беренче, хәтта иң беренче дога кылыр өчен дә түгел, ә ахирәтне искә төшерергә. Чөнки доганы өйдә дә кылабыз. Шулай бит инде? Мәсәлән, кемдер әйтә икән, зиратка гына барып дога кылырга кирәк икән дип, әлбәттә, зират тәэсирләндерә кешене, әмма беренче чиратта ул безнең йөрәкне тибрәндерү өчен, йөрәкне селкетү өчен. Әйе. Шуңа күрә үлем турында уйлау кешене бик каты тәрбияли. Һәм тормыштагы бик күп кыйммәтләрне, ничек диләр әле, ценности жизни Нишли? Кешенең үзгәрә. Үзгәрә, башка ценностьлар белән яши башлый. Чөнки белә, менә бергәләп укыганнар иде бер класста, әйе, менә ята монда хәзер. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә бу әйберләр бик мөһим исламда. Теге көн саен үлем турында сөйләмәсәк тә, искә төшерегез, онытмагыз дип. Ул инде авыр тема булса да, без аны инде мөселманнар онытырга тиеш түгелбез. Теге бер елны шулай баннерлар бирә башладылар да шәһәрләрдә инде. Менә хәдисләр, аятлар язып куярга бер шәһәрнең хәзрәте җибәрә миңа, әни. Карап чык әле, ди, нинди хәдисләр куярга микән, ди. Тегендә язган ни, ләззәтләрне өзүче үлемне ешрак искә төшерегез, ди. Мин әйтәм, син моны кая элмәкче буласың соң? Ә менә ди, центральный урамда миңа баннер бирделәр, ди. Мин әйтәм, бөтенегез дә иннәкә, әле мин әйтәм, син аятны да өстәп куй, иннәкә мәйитун ва иннәһум мәйитун. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, син дә мәет, бөтенегез дә мәетләр ди. Э, аны да элеп куй әле, әйтәм. Ул бит Коръәндәге һәрбер аятны бөтен җиргә элергә димәгән, шулай бит инде. Аның һәрбер нәрсәнең урыны бар. Әй, ләкин, ләкин әйткәнемчә, анда инде зур хикмәт бар. Хәтта менә бу аны әйткән идем микән инде? Борынгы каберләрдә дә аның шигырьләре, аның ниләре бөтенесе, бөтенесе безне нитә торган. Хәзер бит инде язалар, тыныч йокла диләр. Ну, ул инде Мин аны әйтмим гаеп дип, ләкин аның файдасы юк, тыныч йокла, балам дип. Беренчедән, анда беркем дә йокламый. Э, нәрсә хәдистә килә түгелме соң? Э, әннәсу идә ул зәгыйф хәдис түгел микән? Э, ни? Идә мату стайкаду. Кайчан кешеләр үләләр, алар йокыларыннан уяналар ди. Анда йоклатмыйлар беркемне дә. Шуңа күрә без әйтә алабыз, Алланың рәхмәтендә бул дип яза алабыз. Аллаһ Тәгалә э, сиңа рәхмәтен салсын, рахимакаллах дип, теге Алланың рәхмәте яусын сиңа дип яза алабыз. Ә болай инде элек шул каберләрдә яза торган булганнар, именно каберне хәлен белергә килүчеләргә мөрәҗәгать яза торган булганнар инде күбрәк. Мәсәлән, Вәкәфә бил мәүти вагыйдан, үлем вәгазь буларак үзе дә җитә дигән. Кичә сезнең кебек булсам, иртәгә минем кебек булырсыз. Анда, мәсәлән, ярар. Бүген бераз гына, иншалла, җитешкән кадәр җан турында сөйләшербез. Җан, рух дип тә килә бит инде, шулай бит, кайбер җирдә нәфс дип тә килә. Нәфс, нәфес дигән сүз инде бу, кешенең җаны дип килә. Әлбәттә, җан ул инде элек-электән бик күп кешеләрне, бик күп галимнәрне, фәлсәфә галимнәрен ул инде һәрвакыт үзенә җәлеп итә торган булган. Җан турында бик күп инде язмалар да булган, китаплар да нәшер ителгән. Ләкин җан ул бик шундый яшерен, ул серле дөнья, җан. Чөнки җанны аны тотып булмый. Шулай бит инде. Җанны аны күреп булмый, җанны аны өйрәнеп булмый. Мәсәлән, без мәсәлән тән белән җанның аермасы нәрсәдә? Фән үскән саен яңадан яңа галимнәр килә, яңа ачышлар ясыйлар. Алар бит инде яңа баштан ясамыйлар. Инде кемдер кайчандыр ачканны дәвам итәләр. Шулай бит? Шуңа күрә кешенең физиологиясе, тәне яңа, мәсәлән, йөрәкне өйрәнәләр, үпкә, бавыр, бөерләрне өйрәнәләр, кан йөрешләрен, анда нервылар, башкалар, баш мие. Шуңа күрә ул гыйлем артканнан арта бара. Әмма ләкин җан ул без сезнең белән күреп, тотып, ниндидер рентген аша, ниндидер УЗИ аппараты аша, компьютерный томограф аша күрә торган әйбер түгел ул. Шуңа күрә аны фән үскән саен ул әйберне без күбрәк белербез дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә кешеләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә килеп сорый торган булганнар. Җан, җан, җан турында дип. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ясәлүнәкә ганир рух. Синнән килеп ди, рух, кешенең рухы, җаны турында сорыйлар ди. Э, Кули руху мин әмри рабби. Әйт ди, э, рух ул Раббыңның эше ди. Сезнең эш түгел ул. Ул Раббыңның эше, Раббыңның әмере ул. Ва ма утитум минәл илми э, илля калиля. Аятны ялгышмасам инде шундый. Һәм сезгә ди, э, шушы рух турында гыйлем ди бик аз бирелде ди. Бик аз гына гыйлем бирелде ди. Һәм менә бу аят нишли? Бөтен шушы нәрсәләрне урынга куя. Тән Аллаһ Тәгалә өйрәнегез ди, ва фи әнфусикум ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем могҗизаларым сезнең үзегездә ди. Үзегездә ди. Ягъни кешенең э, күз, колак өйрәнгән саен, өйрәнгән саен кеше нишли? Яңадан яңа гыйлемнәр таба, башка нәрсәләргә ирешә, ә җан алай түгел. Җан алай түгел, чөнки э, җан ул яшерен гыйлем. Әмма ләкин безнең инде барыбер сорау туа. Күпме нәрсә белә алабыз, шулай бит? Э, җан турында сөйләшәбез, чөнки кешенең җаны чыга дидек, күчә барзахка дидек, шулай бит? Шуңа күрә нәрсә ул җан? Безгә җан турында нинди Аятләрдә, хәдисләрдә нинди гыйлемнәр, мәгълүматлар бирелгән? Чөнки җан турында физикадан да, химиядән дә, астрономия аша да, медицина аша да берәйбер дә белеп булмый. Җан турында белеп була Коръән аятыннан һәм сөекле пәйгамбәребезнең хәдисләреннән. Шуңа күрә нәрсәләр бар җан турында? Җан ул безнең тәнебез белән берме ул? Әллә инде ул башка бер әгъзамы, җан, яки ул тәннең бер әгәр дә ул аерым бер әгъза икән, ягъни аерым бер организм дип әйтик инде икән, ул кая урнашкан? Мәсәлән, кешедә башындамы, анда, мәсәлән, күкрәгендәме, аркасындамы, җаны аягына төште диләр, табанына төште диләр җаны. Хәтта ул бит инде элек булган, бала, мәсәлән, бик каты курыкса, Хәтта менә ул төрле илләр, Азия илләрендә дә шундый әйбер булган. Аны аягыннан тотып, э, селки торган булганнар, мескен баланы инде. Әйе, нигә шулай селкисең дигәч, аның ди куркуыннан җаны табанына төште ди. Шуңа без аны тизрәк, бу инде э, наданлык инде, наданлык инде ул, әйе. Э, һәм шуңа күрә ул кайда урнашкан? Аннары соң җан ул мәхлукмы? Ягъни мәхлук дигән сүз ул юк иде һәм ул юктан бар кылынды. Әллә инде ул мәңге булдымы? Мәсәлән, ул шулай бик күп философлар бу мәсьәләне күтәрәләр. Ягъни ул вечный э, ниме, мәсәлән, аны кайберләр әйтә, җан ул э, ни диләр, акыл диләр. Әйе, һәм ул мәңгелек диләр. Кемдәрдер әйтә, мәсәлән, җан ул Аллаһ Тәгалә диләр. Һәм э, кешенең эчендә җаны булуы ул Аллаһ Тәгаләнең бер өлеше булу дип әйтәләр. Шулай аңлатучылар да бар, әйе. Аннары соң җан әгәр дә мәхлук икән, Ул кеше үлгәндә үләме, юкмы? Ул үләме, әллә инде ул үлмиме, мәңге буламы? Аннары соң җан кая китә? Кая китә? Мәсәлән, кеше үлде, кая китә? Мәсәлән, хәтта әбиләрнең бар э, китаплары инде. Ну, күп инде ул бездә әкиятләр язылган китаплар. Әйе, мәсәлән, җаннар каядыр анда э, ниндидер бер хайванның мөгезенә җыялар җаннарны дип. Әллә нәрсәләр язалар инде. Шуңа күрә болар бөтенесе дә булырга тиеш э, дәлилле. Моңа конкрет аят, хәдис юк икән, без ул әйбергә ышана алмыйбыз, ышана алмыйбыз. Шуңа күрә җан. Беләбез, җан бала ана карынында ничә нинди вакыт булганда? 4 айда 10 көн, 120 көнне беләбез хәдистә конкрет килә дәлил нәрсә? Аллаһ Тәгалә күкләрдән фәрештәге фәрештәне алып җибәрә җан белән. Һәм менә шушы җан кеше баланың тәненә кереп, ул нишли? Ул терелә. Ул тере организмга әйләнә инде. Шулай бит? Әйе, менә бу как раз шушы җан турында сүз бара. Һәм э, кешенең тормышы шунда башлана. Аннары соң нәрсә? Э, кайчан Аллаһ Тәгаләнең әмере белән икенче фәрештә килеп, ул җанны кире тәннән чыгара, э, нәрсә була? Кешенең тормышы туктый. Менә шушы җан турында сүз бара, рух турында сүз бара. Хәтта анда тагын э, бик күп ниләр бар, бәхәсләр бар, э, бик күп бәхәсләр бар. Бәхәс э, бәхс дигән сүз ул эзләнүләр дигән сүз инде. Эзләнүләр. Мәсәлән, сорау бирәләр. Баланың хәзерге современный наука, фән нәрсә дип әйтә? Ана карынында бала яралганнан соң кайчан аның ни, тормыш башлана? Йөрәге тибә башлый. Дүрт айда ун көннәнме или аңа кадәр дәме? Ә? Аңа кадәр. Бер ай эчендәме, 20 көн эчендә дип әйтүчеләр бар. Инде нәрсә? Организм яши башлый. Все, анда тормыш китте. Аны уже аппаратлар күрсәтә, нитә. Сорау, җан бармы соң анда, юкмы? Шуңа күрә кайберләр әйтә, бәлки 40 көннәндер ди. 40 көннән җан киләдер ди. Чөнки менә бу хабит фән ача, йөрәк тибә. Ә җан юк әле, әле бит җитмәде вакыт. Димәк, каян алып тибә ул? Менә шуңа күрә монда бәхәсләр бар. Минем сораганым бар, зур шәехлардан, гарәп илләрендә, мәсәлән, алар әйтәләр, без ди бу әйберләргә инанабыз, бар ди, ләкин без без фәнгә каршы килмибез. Мәсәлән, фән әйтә икән, йөрәк тибә дип, 20 көннән. Юк, йөрәк ну никак тибә алмый. Дип без теге баш белән стенага бәрелмибез. Безгә кирәкми ул. Чөнки без фән белән ачыктан-ачык фән, мәсәлән, җир шары түгәрәк дип әйткән икән, без бит инде ха утыра алмыйбыз, юк, тигез ул дип. Шулай бит? Шуңа күрә бөтен галимнәр әйтә, юк, түгәрәк ул диләр. Һәм менә монда тагын шуңа күрә, әгәр дә ул инде баланың йөрәге тибә башлады, организмда хәрәкәт китте икән, монда без юк, не может быть дип без әйтә алмыйбыз. Әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә монда кайбер галимнәр әйтәләр инде, шәехлар, остазлар әйтәләр, без ди бу мәсьәләдә бәхәсләшмибез ди. Әгәр дә башланды икән, кайберләр әйтә, «Э, безнең бар ди дәлил, фәрештә җанны алып килә, кайчан? 120 көн булганда ди. Ягъни 4 айда 10 көн. Һәм бу дәлил безгә җитә ди, җан шушында керә дип ди. Ә аңа кадәр йөрәк нигә тибә, нигә кан йөри, нигә организм эшли? Ә бу биологик тән буенча гына. Ягъни это биологическое тело, но это тело не имеет души дип әйтәләр инде. Шулай аңлатучылар да бар. Шуңа күрә мин теге галим булмагач, шуларның сүзен генә китерәм. Әйе. Ә болай хәдис конкрет әйтә, 4 айда 10 көндә дип инде килә. Менә шуңа күрә бу мәсьәләдә теге сак булырга кирәк инде. Ә болай без фән белән бәхәсләшмибез. Һәм җан чыга, кешенең тормышы туктый. Шулай бит? Чыкканда йөрәк тә туктый. Шулай инде йөрәк үзе генә суга алмый. Алга таба, алга таба. Җанның ниндидер сыйфатлары бармы юкмы? Исе, төсе, кыяфәте түгәрәк, анда шакмаклы, озынча. Әйе. Җан ул шундый мәхлук, галимнәр әйтәләр. Мәхлук. Э, аның турында әле сөйләшәбез. Мәхлук мәллә ул, мәхлук түгелме? Җан ул шундый мәхлук, это такое творение, аның мисалы юк. Җирдә дә, күктә дә аның мисалы юк. Менә бер әйберне безгә чагыштырып карар өчен обязательно нәрсә кирәк? Ниндидер мисал кирәк. Шулай бит инде? Мәсәлән, 90 нчы елларны бит инде чыкты шундый сүз инопланетяниннар дигән. Шулай бит? Шуннан кемдер төшендә күргән, аны художниклар ясый башлады, ниләр анда, Голливуд кинолар төшерә башлады. Ну, нәрсә генә әйтсәң дә, аны барыбер җә безгә шатып ясыйлар инде, просто борыны озынрак, э, теге колагы ниндидер, шулай бит инде. Ягъни, ниндидер барыбер мисалы кирәк аның. Нәрсәндер каяндыр алынган ул. Шулай бит инде. Ә менә монда аның мисалы юк. Җанны бер әйбер белән дә чагыштырып булмый. Агач та түгел ул, ул тән дә түгел ул, ул юк ул. Шуңа күрә без аны ул менә шушылай дип әйтә алмыйбыз. Ул шушындый түгәрәк, шакмаклы дип әйтә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безгә әйтте, җан иңә диде. Фәрештәләр алып килә, шулай бит инде. Бар җаннар ишетә дигән. Ишетә дигән, э, бар җаннар күрә дигән, күрә дигән, әйе, сөйләшә дигән дә бар. Сөйләшә дигән дә бар, алар турында карарбыз иншалла. Ләкин э, болар берсе дә безнеке кебек түгел. Мәсәлән, сөйләшә, безнең кебек сөйләшә дип әйтеп булмый. Иңә безнең кебек иңә дип әйтеп булмый. Әйе, җаннар иңә дип килә, хәтта мәсәлән, беләбез, фәрештә алып менә җанны. Димәк, җан менә. Кемдер гыйллиюндә, аннан соң төшә. Кемне, кемнедер атып бәрәләр. Һәм күз алдына китереп булмый, ниндидер бер, мәсәлән, җомарладың да, бер чүпне аттың, менә бу җан. Мәсәлән, без беләбез, җанны нишлиләр? Хәдистә кәфенниләр дидек. Шулай бит? Аны күз алдына китереп булмый, менә кешене, мәетне күргәнегез булса, ничек кәфенниләр? Ну, мәсәлән, хәтта баланы төрәбез, шулай бит инде. Ул, ул андый түгел. Ул алай түгел, чөнки аның мисалы юк. Мисалы юк. Шуңа күрә без аны әйтә алмыйбыз. Ул менә шулай, ул шулай түгел. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, җанны, җаннарны күтәрәләр, э, төшерәләр, кайсындыр атып бәрәләр диде. Шулай бит. Шулай ук хәдисләрдә килә, җан ниндидер нигъмәт күрә, рәхәт күрә. Мәсәлән, хәтта барзахта, э, кабердә җаннарны кайсыларындыр газаплыйлар, кайсыларындыр зур нигъмәткә э, дә шулай бит. Һәм Ә ләкин алар бөтенесе дә безнең кебек түгел. Без үзебезнең белән чагыштыра алмыйбыз. Гомумән, ахирәт мәсьәләсендә, ахирәттә нәрсәнедер дөньяга нигезләнеп кенә күзаллау бик авыр. Бик авыр, чөнки ул туры килми. Мәсәлән, ахирәттә йортлар бар, әмма ләкин ул йортлар бездәге кебек түгел. Ахирәттә агачлар бар, әмма алар башка төрлерәк. Алар башка төрлерәк. Ахирәттә, мәсәлән, җимешләр бар. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, ул җимешләрнең исемнәрен әйтә, виноград ди. Һәрберәүнең сорау, ә менә кара виноград микән, яшел микән, узбекский кишмиш микән, или какой-то не микән. Ул виноград, ләкин ул аның исеме генә. Ул башка төрле булачак. Ул башка төрле булачак. Мәсәлән, э, груша, ул аның исеме генә ул. Ә кайсы, дюшес микән, или тегесе микән, бусы микән, китайский микән? Юк, ул башка төрле була. Аның исеме генә ул. Әйе. Шуңа күрә э, күп әйбер аны күз алдына китереп булмый теге дөньядагы белән бу дөнья. Мәсәлән, кеше ашый теге дөньяда. Ашыймы, юкмы кеше җәннәттә? Ну, груша булгач ашыйлардыр инде, аңа карап кына утырмыйлардыр инде. Или мәсәлән, виноград. Ашыймы ул, юкмы? Ә? Ашый. Ә ашагач Бәдрәфкә йөриме, юкмы кеше? Менә простой сорау. Кемдер уйларга может? Юк, йөрми. Чөнки анда андый бер юк, кешедә андый нәрсә юк, андый кимчелек булмый андый. Аннан соң без бу дөньяда нигә ашыйбыз? Бигрәк акыллы өчен. Понятно инде. Бигрәк акыллы инде сез бөтенегез. Ашсы килгәнгә. Ашыйсы килгәнгә. Ашамасаң нишлисең? Үләсең. Гыйбадәт кылмаганнар да бик әйбәт ашый. Алар күбрәк тә ашый әле. Пәйгамбәребез әйтә, ничек ди, кәфер өчме ашказаны белән ашар ди. Өч тапкыр күбрәк ашар ди. Әйе. Ә ахирәттә кеше, җәннәттә кеше ашыйсы килгәнгә ашамый. Ни өчен? Чөнки ул ризыкка мохтаҗ түгел. Ул ашый ләззәт алыр өчен генә. Фәкать ләззәт алыр. Ул аны ашый тәмле булган өчен генә. Һәм ул аның ашаганы, әйткәнемчә, Бәдрәфкә чыкмый. Ул аның тир белә чыга. Вот ха тагын сорау туды. Бөтен кеше тирләп беткән булыр микән инде? Ә? Юк. Ул аның хушбуй кебек. Ягъни, э, ул башка төрле тир. Бу дөньяда тир ул күңелсез. Ул исле, ул ни, ә җәннәттә башка. Менә шуңа күрә бөтен әйбер башка. Бөтен әйбер башка. Аның исемнәре генә. Э, алга таба. Э, шуңа күрә җан да, җан мәсьәләсе дә аның нәрсәдер эшли, менә төшә икән, ләззәт ала, иза чигә, алар бөтенесе э, башка төрле инде, башка мәгънәдә. Алга таба. Кая урнашкан җан? Галимнәр әйтәләр, аның билгеле бер урыны юк диләр. Билгеле бер урыны юк диләр, ул кешенең бөтен тәне буйлап йөри диләр. Ягъни бөтен тәне буйлап яши диләр. Шуңа күрә җан ул билгеле конкрет бер урынга берекмәгән һәм җан ул бөтен тән буйлап агып йөри дип әйтелә инде, ягъни яши ди. Ничек хәят яшәгән кебек, Тормыш. Менә синең хәзер бит инде тормышың күкрәгеңдә генә, башыңда гына түгел, менә бу кулыңда да. Шулай бит инде тормыш яши. Менә монда да яши. Менә шуның кебек синең кая тормыш яши, хәят, тереклек яши, бөтен җирдә җан яши. Бөтен җирдә җан яши. Мәсәлән, Алла сакласын, кемнеңдер бармагын кисеп ташласалар, Ул бармакта җан калмый инде. Шулай бит инде, чөнки тереклек тә юк, җан да юк инде. Менә шуңа күрә ул бармакта, о, монда җанның бер өлеше калды дип әйтеп булмый. Шуңа күрә менә ничек хәят, тереклек яшәгән кебек, кешенең э, тәнендә аның җаны яши. Җаны яши. Һәм кешенең хәяте, терек булуы ул нәрсә белән бәйле? Аның җаны белән бәйле. Шулай бит? Җаны булса, тереклек була, җаны булмаса, э, булмый. Шуңа күрә җан китә, җан белән бергә нәрсә китә? Тереклек китә. Аның исәнлеге дә китә. Моны инде галимнәребез әйтә. Җан мәхлукмы, әллә инде мәхлук түгелме? Мәхлук дигән сүз юктан бар кылынган. Менә монда инде кайбер э, фәлсәфә галимнәре, хәтта ул әйбер безнең кайбер исламдагы галимнәргә дә кергән, алар инде ләкин әхле сунна вәл җәмәгадан бераз тайпылган галимнәр, әйе. Алар әйтәләр, җан ул изначально булган диләр. Әйе. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең әүвәле юк, ахыры юк. Аллаһ мәңге. Шуның кебек җанның да нәрсә? Э, әүвәле, башлангычы юк, ул һәрвакыт булган дип әйтүче философлар, тагын бер әйтәм, Коръән сөннәт түгел. Э, ягъни Аллаһ Тәгалә кебек дип әйтәләр. Һәм шушы фәлсәфә кайбер э, мөселман исемен йөртүче галимнәргә дә кереп, алар кайвакыт нишлиләр, шушыны бутаганнар инде. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә э, э, душа это есть Господь диләр, һәм синең, мәсәлән, тәнең булса үзең үзең, әмма инде синең эчеңдә булган җаның ул Аллаһ Тәгалә диләр инде. Ягъни Аллаһның бер өлеше синдә бар дип әйтәләр инде. Менә, ягъни мәңгелек дип әйтәләр. Мәңгелек дип әйтәләр. Ләкин, ләкин әһле сунна вәл җәмәга нәрсә дип әйтә? Әһле сунна вәл җәмәга әйтә, җан ул мәхлук ди. Ул юк иде. Ягъни әүвәлдә Аллаһ Тәгалә бер үзе булды. Һәм ул юктан бар итте бөтен нәрсә? Мәхлукларны. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә генә мәңге. Һәм без беләбез, гакыйдадан кемдер нәрсәдер бар икән, Ул кем сәбәпле бар? Аллаһ сәбәпле бар. Ягъни э, һәрберсенең булуы бәйле кем белән? Аллаһ Тәгалә белән бәйле. Мәсәлән, Аллаһу ла илаһа илля ху әл-хайюл кайюм. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә, без әйтәбез хайюн кайюм. Аллаһ вечно живой дибез. Ләкин Аллаһның яшәеше, аның терек булуы, Аллаһ Тәгаләнең терек булуы, ул беренчедән мәңге, икенчедән ул беркем белән дә бәйле түгел, ул мәңге бар. Әмма башка затларның терек булуы, ул Аллаһ белән бәйле. Чөнки Аллаһ аларны юктан бар иткән һәм яшәргә көч бирә. Менә шуңа күрә иҗмаг, бөтен галимнәр, әхле сунна вәл җәмага галимнәре бердән, бердәм фикергә килделәр, аятлар, хәдисләргә нигезләнеп, Адәм баласының җаны мәхлук, мәхлук, ягъни ул юк иде һәм Аллаһ Тәгалә аны юктан бар итте. Хәтта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сине юктан бар иттем, вәләм тәкун шәй'a ди. Син бер әйбер дә түгел идең ди. Ты был ничем ди, никем. Юк идең син ди. Синең җаның да юк иде, әтиең дә, әниең дә юк иде, әбиең, бабаң да юк иде. Син бер әйбер дә түгел идең, мин сине юктан бар кылдым ди. Шуңа күрә тәнебез дә юктан бар ителгән кебек, җаныбыз да бар ителгән. Җаныбыз да бар ителгән. Һәм менә бу инде безнең э, әхле сунна вәл җәмәга галимнәренең э, фикере. Һәм әлбәттә моңа инде дәлил э, Коръәндә, хәдистә килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһу, мәсәлән, Зумара сүрәсенең 39 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһу халику кулли шәй. Аллаһ һәрбер нәрсәне Юктан бар итүче, вә һуә галә күлли шәйин вәкил, һәм Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне, һәрбер нәрсәнең саклаучысы һәм вәкил, вәкиледер инде, вәкил. Ягъни Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне саклап, кайгыртып торучы. Зумара сүрәсендә. Һәм Шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә бая әйткән аят, мин синең юктан бар иттем һәм син бер нәрсә дә түгел идең, Мәрьям сүрәсе ансы. Мәрьям сүрәсенең 9 аяты. Ягъни, вәләм тәкун шәй'a, син бер нәрсә дә түгел идең ди. Шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә җаннарны юктан бар итүче һәм шушы җаннарны иңдерүче, иңдерүче. Һәм инде менә аят китерсәк, бар инде хәдисләр. Җаннар алып төшә дидек, шулай бит, әни карынына җанны алып китә дидек. Шулай ук йоклаганда өлешчә җан чыга дип әйттек, шулай бит? Әйттек, күтәрелә дидек. Хәдистә килә хәтта Аллаһның гарышына сәҗдә кыла дип тә, Аллаһның гарышы астында кемнең тәһарәте бар, чиста җаннар, кемдер еракта калачак инде. Менә ул нәрсәләр дә бар. Болар да бөтенесе дәлил булып тора, җан ул юктан бар ителгән. Юктан бар ителгән. Шулай ук Әл-Әгъраф сүрәсенең 172 нче аятендә дә Аллаһ Тәгалә әле бөтен нәрсәләрне юктан бар иткәнче, безне бар иткәнче, Аллаһ безнең җаннарыбызны бар итте, җаннарыбызны җыйды һәм аларга сорау бирде. Ягъни ва из ахада раббука мин бани адама мин зухурихим зурриятахум ва ашһадахум аля анфусихим аласту би раббикум. Менә ди синең Раббың Адәмнең Адәмнең умырткасыннан Адәмнең умырткасыннан бөтен нәселен чыгарды ди. Ягъни, без бит инде бөтенебез Адәм баласы, Адәм белән Хава, бөтен нәселен чыгарды ди, ягъни җаннарын һәм аларга ди шәһадәт китертте ди. Шәһадәт китертте нәрсә дип? Әләсту би раббикум. Мин түгелме сезнең Раббыгыз дип. Һәм алар калу бәлә шәһиднә дип әйттеләр ди. Алар ди, әйе, әлбәттә син, без шуңа шәһадәт кылдык дип әйттеләр ди. Менә шуңа күрә бу да дәлил булып тора, Аллаһ Тәгалә җаннарны юктан бар итүче. Шулай ук Башка дагын дәлилләр бар, ләкин инде аларына тукталып тормасбыз. Анда, мәсәлән, бар кайбер адашкан фиркалар, э, җан мәңгелек дип әйтүчеләр, ну, аларга инде әйдәгез, ни, безнең вакытыбыз юк. Шуңа күрә, э, ни, аларга тукталып тормыйбыз. Э, алга таба, җан үләме юкмы? Җан үләме юкмы? Менә монда инде ике төрле уйларга була. Беренчесе, мәсәлән, җан беләбез, э, хәзер бит инде монда сызып бит инде аңлашкан идек, шулай бит? Мәсәлән, иң беренче ана карынында шушы биологик матдә әни карынында урнашкан э, организм үсә, 4 айда 10 көндә күкләрдән нәрсә иңде? Җан иңде, тормыш башланды. Шулай бит? Аннары соң тән чыга бу дөньяга, Бала рәвешендә дөньяга килә, пока тән белән җан бергә. Аллаһ биргән ризык, Аллаһ биргән һава, сулар бетә. Һәм икенче фәрештәнең вакыты килеп җитә, үлем фәрештәсе, ул нишли? Җан белән тәнне нишли? Аера. Аера. Тән монда кала, җан китә. Ләкин аннан соң кайта кире. Шулай бит инде. Әмма инде теге барзахи тормышта. Менә монда кемдер әйтергә мөмкин. Аннан соң кыямәт җиткәч нишли? Э, тәннәр Яңгыр ява, аның турында хәдисләр бар. Яңгырдан соң ничек үсемлекләр үсеп чыккан кебек, нишли? Тәннәр яңадан үсеп чыгып, каберләрдән торып Аллаһ каршына җыелачаклар. Һәм шул ук җан. Аннары соң кемдеңдер җаны керәчәк җәннәткә, тәне белән бергә, кемдер җәһәннәмгә. Шулай бит инде. Ә беләбез, җәннәттә дә, җәһәннәмдә дә нәрсә? Үлем юк. Үлем булмый. Хәтта хәдистә килә, алып чыгырлар ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, кыямәт көнендә алып чыгырлар ди сарык рәвешендә үлемнең үзен ди. Һәм аны суярлар ди. Ягъни үлемне нишлиләр? Үлемнең үзен үтерәләр. Һәм үлемне бетерәләр ди, һәм шунда хулюд дип әйтелер ди. Ягъни бөтенегез дә мәңге булачаксыз ди. Чөнки, э, мәсәлән, кемнәр җәһәннәмгә керә, алар бик каты үлем сораячаклар. Инде үлсәк бетер идек. Чөнки бу дөньяда э, кемдер бит инде шул җиңеллекне эзли, үлем аша. Кемдер үзенә үзе Алла сакласын кул сала. Әйе, э, ниндидер нишләргә белмәгәннән, э, кемдер авыртуга түзә алмаганнан, Алла сакласын. Менә шуңа күрә монда нәрсә безнең Аллаһ субханаху ва хак тәгалә үлемнең үзен юкка чыгара һәм кеше мәңгелек инде булачак нидә. Кемдер җәннәттә, кемдер җәһәннәмдә. Ләкин беләбез, җәһәннәмнән җәннәткә күчүчеләр дә була. Үләме юкмы? Үләме юкмы? Кайбер галимнәр әйтәләр, җан юктан бар ителгән, монда һич шик юк, әйе, шик юк. Һәм ул беркая да китми, ул беркая да үлми дип әйтәләр. Ә җанның үлеме дип атала, ул тән белән җанның аерылуы. Җанның белән тәннең аерылуы дип әйтелә. Һәм икенче тапкыр сурга өрелгәннән соң, инде алар бөтенесе дә үз тәннәренә кире кайтачаклар дип килә. Чөнки бер тапкыр өрелгәч, кыямәт бетә, җитәчәк, дөнья бетәчәк, икенчесендә нишли? Алар яңадан кавышып, киләчәкләр дип әйтелә инде. Менә шуңа күрә ул барыбер кала, барыбер йөри, ләкин аның үлү дип әйтүе, әгәр дә үлә дип әйтәбез икән, ул җан белән тәннең аерылуына шулай дип әйтелә дип әйтәләр инде галимнәр. Хәтта Аллаһ Тәгалә әйтә, "Куллу нәфсин даикатул маут". Һәрбер нәфес, нәфесне шулай ук җан дип тә тәрҗемә итәләр, ул кайчан да булса үлемне татып караячак ди. Татып караячак ди. Кыямәт көнендә җан кая китә? Җан кая китә? Менә монда инде, әлбәттә, бөтен җаннар бер төсле булмый. Җаннар бер төсле булмый. Нинди җан булуына карап, ягъни бу дөньяда ничек тормыш итүенә карап, нинди гамәленә карап, адәм баласы нишли? Ул инде аның урыны шуның белән бәйле була. Шуның белән бәйле була. Менә монда хәдисләргә карап берничә мисал китерәбез иншалла. Монда ничә? 3-4 мисал. Беренчесе, әлбәттә, иң-иң дәрәҗәле, иң иң хөрмәтле җаннар кемнәрнең җаннары? Фәрештәләр, ә, пәйгамбәрләрнең җаннары. Шулай бит инде. Пәйгамбәрләрнең җаннары һәм аларга иң хәерле урыннар булачак, ул инде Гыйллиюн. Гыйллиюн дигән урыннар һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең инде соңгы соңгы мизгелләрендә нәрсә дип әйтте? Я Аллаһ диде, мин чөнки Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә бирде, башка пәйгамбәрләргә биргән кебек ихтыяр бирде, сайларга. Нәрсә? Дөньяда каласыңмы, әллә китәсеңме? Һәрбер пәйгамбәргә гади кешеләрдән аермалы буларак, сөйләштек бит менә, әйеме? Әйе. Аларга мөмкинлек бирде нишләргә? Әҗәлне кичектерергә. Үлмәскә алар булдыра алмыйлар. Бар үләләр. Чөнки э, бөтенесе үләчәк. Әмма ул үзенең үлемен кичектерә ала. Һәм Аллаһ Тәгалә дә э, аңа тәкъдим итте, нишлисең? Дөньяда каласыңмы, ягъни үлемеңне кичектерәсеңме, әллә китәсеңме дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сайлады. Нәрсәне? Ар-Рафик аль-Әгъла дип килә. Ул инде иң-иң бөек җәмгыять. Ягъни менә шушы фәрештәләр, ә, пәйгамбәрләр пәйгамбәрләрнең җаннары җыелган э, урынны сайлады пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуңа күрә э, галимнәребез әйтә, иң бөек дәрәҗәдә булачак пәйгамбәрләрнең э, җаннары, пәйгамбәрләрнең җаннары. Ләкин хәтта кабергә килгәндә дә без беләбез, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, без пәйгамбәрләр дөньясы җиргә Аллаһ харам кылды безнең тәннәребезне ашарга диде. Менә ансы да бар. Ягъни гади кешеләр алар кабердә черсәләр, пәйгамбәрләрнең тәннәре черми. Пәйгамбәрләрнең тәннәре черми. Аллаһ Тәгалә харам кылды җиргә пәйгамбәрләрнең тәннәрен ашарга. Шуңа күрә пәйгамбәрләр исән дип килә. Алар нишли? Гыйбадәт кыла дип килә инде. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылалар дип килә. Икенчесе шаһитләрнең җаннары. Шаһитләр кемнәр була инде алар? Алар инде Аллаһ юлында, э, татарча әйткәндә, һәлак булучы дигән сүз инде теге погибший. Ягъни сугышта, анда яраланып, үзенең динен, үзенең э, гаиләсен, малын, мөлкәтен саклап үлүчеләр инде. Әлбәттә, бездә инде хәзер шаһит дигән сүз ул бик э, экстремистик, террористик сүзгә әйләнде, хәтта ул изге сүз булса да. Изге сүз ул үзе, чөнки ул чыннан да изге түгел сүз була алмый, чөнки ул кешенең изге үлем белән, ягъни үзенең дине өчен, үзенең җаны өчен, милләте өчен үлүе, шулай бит инде. Хәтта без сугышта үлгән бабайларыбызны да шаһитләрдән кылсаң, дип әйтәбез, шулай бит. Әмма инде соңгы вакытта менә бу кешенең исламны дөрес аңламавы, әйе, хәтта кайвакыт җәннәткә дөрес юл белән бару озак бит инде ул. Авыр, шулай бит инде. Мәсәлән, көн саен биш намаз укырга кирәк, ураза тотырга кирәк, анда, мәсәлән, өйләндең икән, кияүгә чыктың икән, иреңә хезмәт итәргә, хатыныңа, балаларың үстерергә кирәк. Ну, короче, мәшәкать тә мәшәкать инде. Нишләргә була? Турыга кереп карарга була инде. Мәсәлән, шаһит китәсең дә, әйе, кәфер кулыннан үләсең дә, все, син җәннәттә, мәсәлән. Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, үзенә анда э, бомбалар бәйләп кереп китә һәм мин шуның белән җәннәткә керәм ди. Әлбәттә инде. Беренчедән, исламда беркайчан да үз-үзеңне үтерү булмады. Үз-үзеңне үтерү һәрвакыт э, харам һәм кеше аның өчен җәһәннәмгә керә. Икенчедән, икенчедән монда сүз бара чыннан да ул э, сугыш мәйданы ул дөрес булырга тиеш. Әйе. Ул изге сугыш булырга тиеш. Мәсәлән, кемнеңдер туры, туп-туры җәннәткә керәсе килде дә, хәзер нишләде? Тотты да үзенә граната бәйләде дә кереп китте каядыр базарга, трамвайга, нигә? Без аны шаһит дип әйтә алмыйбыз берничек тә. Ул террорист. Әйе, ул террорист, чөнки э, шаһит булыр өчен аның шартлары бар. Аның кеше бит, мәсәлән, мин намаз укыйм дип, баскычтан йөгереп менеп кенә намаз укый алмый. Намазның шартлары бар. Тәһарәтсез укыдың, намазың дөрес түгел. Белә торып кыйблага артыңны куйдың, намазың дөрес түгел. Гаурәтеңне япмадың, намазың дөрес түгел. Э, кыямыңны тормадың, рукухны калдырдың, намазың дөрес түгел. Шуның кебек шаһитлек тә аның бик күп шартлары бар. Аны укыйсылары килми берсенең дә. Шулай бит инде. Кемдер әйтә дә аңа, менә син шулай иттерсәң, туп-туры җәннәткә. Моңа болай да тормышы булмады, э, бер-ике тапкыр өйләнеп карады, булдыра алмады, эшкә эшләп карады, булдыра алмады, ә кемдер килә дә әйтә, булдырасың. Нәрсә булдырам? Туп-туры без сине җәннәткә җибәрәбез. Кая? Җәннәткә? Нишләргә кирәк? Менә шуны эшләргә кирәк. Все, җәннәттә бу. Юк, алай түгел. Шуңа күрә шаһит сүзе ул бик э, хәтта э, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вакытында шундый хәл була, сугышта бик күп кеше үлә, бер әнинең баласы үлә. Улы үлә. Әни килеп, елап, тегезләп таба малаен, шул хәтлек елап, үксеп-үксеп елый да, улым, син җәннәттә, ди. Пәйгамбәр әйтә, каян беләсең, ди. Каян беләсең, ди. Бәлки ул үзенә кагылмаган нәрсәгә кысылып йөргәндер, ди. Ягъни э, кешенең хәтта сугышта үлеп калуы да гарантия бирми. Ул шаһит булган. Чөнки может ул, может ул акча өчен сугышкандыр, может ул башка нәрсә булгандыр, может аның нияте дөрес булмаган. Шуңа күрә шаһитләрдән кылсаң иде дип әйтә алабыз дога кылганда. Мәсәлән, э, сугыш кырында үлеп калган хәтта бабайларның менә икенче бөек бөтендөнья сугышында да шаһитләрдән кылсаң иде дип кенә әйтәбез. Шулай бит инде. Ләкин шаһитләрнең э, чыннан да җаннары алар инде үз ризыгын табачак. Аллаһ Тәгалә Әл-Гыймран сүрәсенең 169 нчы аятында әйтә: "Ва ла тахсабанналлазина кутилу фи сабилиллаһи амватан, бәл ахьяун инда раббихим юрзакун." Аллаһ юлында үтерелгән кешеләрне мәетләр дип әйтмәгез ди. Мәет үлгән дигән сүз. Шулай бит, мәетләр дип әйтмәгез. Бәл ахьяун инда раббихим юрзакун. Алар ди, тереләр ди. Һәм Раббылары хозурында ризыкланалар, ди. Ризыкланалар, ди. Һәм Абдулла ибн Мәсгудтан сорыйлар бу аят хакында. Абдулла ибн Мәсгуд ул сахабәләр заманында шушы Коръән, тәфсирдә иң зур галимнәрнең берсе була. Без сорадык, ди, ничек соң алар ризыкланалар, ди. Мәсәлән, шаһит үлгән, аны җирләделәр, ә җаны кая? Ничек ул ризыклана дигәч, ул безгә әйтте, ди, алар, ди, яшел яшел каурыйлы кошлар эчендә, ди. Ягъни кош булып очып йөриләр, ә кош нишли? Ул ашый. Шулай бит инде. Һәм алар өчен ди, э, Аллаһының гареше тирәсендә, э, ничек әйтергә, менә бу подвесной люстра кебек шундый әйберләр бар ди, алар шуларга килеп куналар ди. Алар шуларга килеп куналар ди һәм алар ди җәннәт бакчаларында кая теләсәләр, шунда очып ди, соңыннан кая монда җимеш ашады, монда су эчте, соңыннан шушы гареш тирәсе тирәсендә җыелалар дип әйтте Абдулла ибн Масгуд. Абдулла ибн, ну, хәдисләргә нигезләнеп инде. Шуңа күрә менә икенче дәрәҗә шаһитләр. Алар җәннәттә кош булып очып йөриләр инде. Кош булып очып йөриләр. Хәтта, мәсәлән, балалар турында ишеткәнегез бардыр, име? Бу оҗмах кошы инде бу дип. Э, ни өчен әйтәләр? Чөнки гөнаһсыз булганга күрә инде. Безнең э, гади мөселманнар турында шулай ук хәдис килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, э, дөреслектә мөселманның җаны ди, кош булыр ди, Һәм ул җәннәтнең оҗмахның агачында утырыр, ди. Оҗмахның агачында утырыр, ди. Аллаһы Тәгалә аны кыямәт көнендә үз тәненә кайтарганчыга кадәр, ди. Һәм менә монда нинди аерма бар дип сорыйлагач, сорагач, шаһитнең ние белән. Кайбер галимнәр әйттеләр, шаһит турында килә, ди, ул бөтен ни буенча йөри дип, ди. Җәннәт буенча, ә болар үзенең шушы агачында утыра дип килә дип әйтә инде. Шуңа күрә аермасы шунда. Аермасы шунда. Менә бу изге җаннар турында. Ә гөнаһлы җаннар турында без бер дәрестә үттек. Шулай бит? Кая булалар алар? Кайсынадыр таш аталар, кайсындыр ерталар, кайсындыр э, яндыралар, кайсындыр яндыралар. Менә шуңа күрә э, гөнаһлы һәм кәферләрнең җаннары турында шундый килә. Менә болар бөтенесе дә инде әлбәттә хәдисләр белән, аятлар белән э, нигезләнергә тиеш. Нигезләнергә тиеш. Сорау шулай ук барзахта Кешенең, гомумән, ахирәттә кешенең тәненә дә газап буламы, әллә җанына гынамы? Чөнки кайбер диннәрдә әйтәләр, тәнгә газап юк, җанга гына бар ди. Инде әхле сөннә вәл җәмәга әйтә, тәнгә аерым газап, җанга аерым газап. Икесенә дә була. Икесенә дә була. Ягъни мөселманда без шулай кабул итәбез, икесенә дә газап була. Тәнгә дә, җанга да. Бу инде шулай ук әхле сөннә вәл җәмәганың акыйдасы инде. Акыйдасы. Аннары соң бар инде җаннар бер-берсе белән күрешәме дигән. Күрешәме дигән, анда дагын бар инде хәдисләр бар, аны иншалла узган киләсе дәрестә искә төшерерсез. Искә төшерерсез, җан бер сорау инде җаннар ишетәме юкмы? Аннары соң бик күп менә кеше сорау бирә, җаннар кире кайтамы юкмы? Әй, мәсәлән, әйтәләр, каядыр менә анда кыргында җыелып кайталар икән дип, яки һәр җомга монда. Менә ул әйберләрне дә бераз гына бер 5-6 минут киләсе дәрестә, иншалла, исән сау булсак, нитербез. Башларбыз һәм аннан соң кыямәткә күчәбез инде әкрен генә. Кабердән чыгып кыямәткә таба китәбез. Ничек кыямәт җитә, вакыты турында. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.